Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Шолыяр поселогында яшәүчеләр юлларның торышыннан зорлана. Моның сәбәбе ниде? Шолыда сәламәтлек 2023 спартакиадасы кысаларында медиклар арасында йөзү буенча ярышлар узды. Кайсы табиб иң җитезе булып чыкты? Йөгерү тыйыла. Медицина хезмәткәрләре кисәтә, календарьда март уртасы булга карамастан, кышкы җәрәхәтләр алу сезоны әле дә ябык түгел. Мәсәлән, көн саен Камбалар медицина үзәгенә 100дән артык яшь пациент ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Аларның 3тән бире урамда җәрәхәтләр алган. Мәсәлән, Зилия Гизаддиновага Актаныштан Шоллыга килергә туры килгән. Ни өчен? Бу турыда хәзер сөйләрбез. Зәлия 2 атна элек имгәнгән. Кызның сүзләре буенча физкультура дәресеннән соң алар мәктәпкә таба барганда ул йыгыла, урамда тайгак була. Йыгылгач мин җыладым да инде яңадан мине укытучы больницага алып керде. Яңадан без мәктәпкә кирдек тә, әйберләрне алдык та инде өйгә алып кайттык та яңадан больницага киттек. Әтисе белән бергә Зәлия Актаныш хастаханәсенә китә. Анда кызга гипс куялар. Ул әле дә шул халәттә йөри. Әмма җиңеллек килмәгәнлектән кызның әти-әнисе аны Шоллыга Кама балалар медицина үзәгенең травматология бүлегенә алып килгәннәр. Беренче тапкыр гына җыгылды инде, әле моңанча алай җыгылып имгәнүләр булмаган иде. Беренче тапкыр җыгылды, менә тизен авырттырды, Актанышта карадылар да. Монда җибәрделәр инде, күрсәтеп кайтыгыз әле, үзләре конкретно диагноз куя алмадылар. Ешрак 8 һәм аннан өлкәнрәк яшьтәге балалар урамда җәрәхәтләр ала. Алар һәр вакытта да саклык чараларын үтәмиләр дип билгеләп үтә медицина хезмәткәрләре. Шуңа күрә хәзер яшь пациентлар саны арткан. За прошедшие сутки детский травмпункт обратилось 112 пострадавших детей. Из них 38 получили травмы на улице. В основном это все-таки падение из-за того, что бывают места весьма скользкие. Балалар җәрәхәтләр, сеңерләр тартылу, шулай ук сыны күбек җәрәхәтләр алган. Узган 5 көндә Кама балалар медицина үзәгенең травматология пунктына 433 бала мөрәҗәгать иткән. Аларның 3тән бире урамда зыян күргән, ягъни бозлау аркасында. Календарьда март уртасы булса да, аяк киемнәрен алмаштырырга ашыкмаска кирәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Күңелсез очрак. Шоллыяр поселогында яшәүчеләр юлларның торышыннан зорлана. Температураның үзгәрү аркасында тирән чокырлар барлыкка килгән. Биредә яшәүчеләр сүзләренчә, шоферлар машина тәгәрмәчләре тишелмәсен өчен чокырларны урап үтәргә яки кискен рәвештә тормозларга басарга мәҗбүр. Бу урынга безнең төшерү төркеме барып, барысын да үз күзләре белән күрде. Туграк безнең сюжетта. Ну это же ненормально. Бу юл Радик Шакирҗанов йорты яныннан уза. Юлда чокырлар һәм алар шактый тирән. Кар эре беткәч алар су белән тула һәм юлда йөрү машинаның ныклыгын һәм аның хуҗасының түземлеген сынауга әверелә. Мин монда кичә өйгә кайтканда, менә бу җирдә монда су ие, бу тишек, менә бу күренми иде. Мин монда барганда бамперны һәм двигательнең защитасын монда бүктем. Бу ел биредә яшәүче халыкка күп проблемалар тудыра. Җәяүлеләргә көн сайын машина тәгәрмәчләре астына эләгү куркынычы яный, чөнки тротуарның яртысы юк. Видите, тротуар здесь закончился, а дальше он не идет. С этой стороны тоже пройти невозможно, то есть людям с колясками, женщинам, например, да, там люди с инвалидностью на колясках своих, они здесь пройти попросту не смогут. Юллар бик начар хәлдә, һәр ел сайын шундый күзәтелә. Без инде ни кайда мөрәҗәгать итә белмибез. Знаклар да безнең урыннарда юк, чөнки кеше төрлечә йөри. Без алардан куркабыз, аварийная ситуация создается. Альянс жилсервис идарәче компаниясы юлларның муниципаль милеккә тапшырылуын аңлатты. Каждый год одно и то же. Ямочный ремонт проходит весной, но опять весной, там требуется уже капитальный ремонт. Но мы уже письмо писали по этой горе, вот только что вы снимали. Ответ нам пришел, то что в 2024-2025 году капремонт не заложен. Башкарма комитетта хәбәр итүләренчә, Шолыяр бистәсендә автомобиль юлларын капиталь ремонтлау каралмаган. Һава шартлары яхшырганнан соң быел чокырларны ямау эшләре генә үткәреләчәк. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Әгәр сезне дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. Шоллы халкы карлар өрүгә бөтенләй шатланмый. Кар өйемнәре урынында хәзер сулыклар. Шулай итеп, автомобиль төзүчеләр бульварында 52-нче комплекста тротуарда ел сайын зур сулык барлыкка килә. Җәүлеләр резина итекләр әзерләгән инде. Резина итекләрсез булмый дип белдерә җәүлеләр, ләкин бер генә участокны урап узар өчен аларны кия алмыйсың бит. Трудно, конечно, неудобно, и если бы в резиновых сапогах не было, ноги мокрые были бы. Дети стопудово вот школьники приходят все мокрые. Мы сейчас за сыном пошли. Тротуар чыннан да аяныш хәлдә. Язгы сезон уртасында аны җиңү каршылыклы киртәләрне узуга тиң. Мәсәлән, бу сулык берничә метрга сузылган. Җептән барган кебек тигезлекне югалтмаска тырышып, тайгак юлны үтәргә кирәк. Иду, нога болит, но вот, что сделаешь? Тротуар, конечно, должен быть выше уровня земли. Это так должно быть, потому что вода все равно находит свой путь, и она заливает тротуар. Дети идут, здесь 2 раза упали уже вот в эту грязь, потому что скользко вот по горочке, вот по этой. Но сейчас-то вроде бы тут вот хорошо стало, можно пройти, но проблема. Всю жизнь сколько тут живу, всегда так, грязь, лужа, там вот еще хуже, там где дети ходят. Район администрациясында хәбәр итүләренчә, аларның планнары су күләмен киметү максатыннан территорияны кардан чистарту. Ә инде кар эреп сулар кипкәч, юлны яки тротуарны ремонтлау мөмкинлеген билгеләү өчен территорияны тикшерү үткәреләчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хәбзи, яңалыклар. Олар гадәттә ярдәм күрсәтәләр, ләкин бүген түгел. Шолыда сәламәтлек 2023 спартакиадасы кысаларында медиклар арасында йөзү буенча ярышлар узды. Койсы табиб иң җитезе булып чыкты. Тулырак Лилия Гатина материалында. Спорт ярышлары сәламәтлек 2023 спартакиадасы кысаларында үткәрелә. Ярышларда шәһәрнең 20дән артык медицина учреждениесе катнаша. Мин мәктәптән башлап спорт белән заниматься итәм. Минем өчен ул яңалык түгел. Но үземне тотырга тырышам. Мин килдем инде инфекционный больница өчен ярышырга да. Яраткан больницамны алга чыгарасым килә. Фельдшерлар, тор белгечләр, шәфкать туташлары барлык катнашучылар шәхси зачетта ярышалар. Йөзү дистанциясе ирекле стиль белән 50 метр. Йөзү инде ул да сәламәтлек өчен иң файдалы спорт төре. Ул мускулларны ныгыта, суставларны ныгыта. Йөзү белән шөгыльләнгән кеше тез, мотор, гәүдәсе мотор була. Иратлар арасында иң яхшы нәтиҗәне 4-нче шәһәр поликлиникасыннан Михаил Андреев, хатын-кызлар арасында 6-нчы балалар поликлиникасыннан Анастасия Гайнетдинова күрсәтте. Нәкъ алар Казанда узачак республика спартакиадасында катнашачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 13 по 18 марта. ТЦ Грин, 1-й этаж. Остановка Глобус. Требуются грузчики, зарплата от 80 тысяч рублей. Грузчики-экспедиторы, зарплата от 60 тысяч рублей. Телефон 919-623-1935. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Требуются водители категории D, автоэлектрики, слесари. Телефон 8 927 486 44 44.